Sizning barыгызны биредә күрергә без бик шатбыз. Безнең гаиләбез исеменнән дә, шәхсән үземнең исеменнән дә сезгә барыгызга да рәхмәт әйтәсем килә. Ул кеше исән чагында чакырулы чараларга киләсең инде ул. Менә сезнең барыгызның да бүген биредә булуыгыз, ул миңа калса сезнең һәрберегезнең әтигә карата һәрвакыт, элек тә, бүген дә ихлас, яхшы мөнәсәбәттә булуыгызны исбатлый. Шуңа күрә моның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Бу безнең өчен бик мөһим, безнең гаилә өчен. Әлбәттә, монда җитди сәбәпләр аркасында әтине якын күргән тагын бик күп кешеләр киләлмәде. Аларга да ничек кенә булса да теләкләрен белдерүләре өчен бик зур рәхмәт. Киткән кешенең өстенә таш кую ул исәннәрнең бер бурычы инде. Һәм бу бурычны бүген үти алуыбызга без Аллага шөкер дибез. Ниһаять үтәдек диясе килми. Ниһаять диясе килми. Чөнки ничек кенә булса да, нинди генә сәбәпләр булса да, аның Аллаһ Тәгалә тарафыннан вакыты бүген булган димәк. Нәкъ менә хәзер булган аның вакыты. Шуңа без Аллага шөкер дибез. Бу эшне башкарып чыгуда әлбәттә без дәүләт җитәкчелегенә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бөтен кулы тигән һәрбер кешегә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Мәдәният министрлыгына, Дамир Данилович, сезгә, сезнең командагызга, Ирада Хафизянова шулай ук катнашты. Һәрвакыт ярдәм кулын сузып тордылар, элемтәдә булдылар. Барысына да зур рәхмәт. Язучылар союзына һәрвакыт элемтәдә булып тордылар. Беркайчан да кире какмадылар. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Шушы ташны эшләүдә Әлфия ханым менә бүген ул юк. Аңа да бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Аның егетләре, оста куллы егетләре, үзегез күреп торасыз, җиренә җиткереп шушлай эшләп бирделәр. Минем 1001 төзәтмә кертүгә чыдап дигән кебек. Чөнки сезнең күз алдыгыздагы шушы таш ул шәхсән минем күз аллау буенча эшләнгән таш ул. Менә мин үземчә ничек хис иттем, әтигә ашар дип тә, ашасын дип тә, шулайрак хис итеп, шулайрак күз алып, минемчә әтинең ташы ул үзе кебек гади, шул вакытта эчтәлекле булырга тиеш кебек иде. Миңа калса шулай булып чыкты да ул. Чөнки игътибар итсәгез, менә биредәге ташлардан, әлеге зираттагы ташлардан ул зурлыгы белән дә, күләме белән дә, ниндидер биеклеге белән дә аерылып тормый. Нәкъ әтинең үзе кебек халыкчан, укучылар белән бер дәрәҗәдә, халкы белән бер дәрәҗәдә булырга тиештер дип уйладым. Ләкин шул ук вакытта менә шушы китап битен сүрәтләүче ташның, каләмнең очлары биеклеккә, мәңгелеккә омтылулары ул әтинең дә шәхес буларак та, шагыйрь буларак та мәңге яшәячәген чагылдырадыр кебек миңа. Һәм менә укучыларына ачып калдырган китап битләрендәге шигырь юллары да шуңа тагын бер дәлилдер. Кычкырып укыйсым килми бу шигырьне, чөнки мин укып бетерә алмаячакмын. Барыгызга да зур рәхмәт. Монда ирекле генә сценарийсыз дигән кебек кемнең теләге бар, сүз әйтергә теләге бар. Барыгыз да рәхим итегез, яме. Зур рәхмәт барыгызга. Сәлам җәмәгать. Берничә сүзне әйтеп китәсем килә. Рәсми яктан түгел, менә ничектер Лебов Магалинович якын
булган кеше буларак әйтеп китәсем килә. Дөрестән дә аның өлеше шагыйрь буларак та, җәмәгать эшлеклесе буларак та безнең дөрестән дә милли җанлы депутатыбыз, аның мәдәнияткә дә ярдәм итүе язучыларга гаять зур. Дөрестән дә ул безнең мәшһүр, улуг шәхесебез исән чакта да андый булган иде. Һәм дөрес әйттегез, безнең бурычыбыз хәзер ул әлбәттә аның исемен мәңгелләштерү, аның иҗатын популярлаштыру, менә аның актуальлыгы хәзер дә күренә, чөнки менә узган ел үткәргән әдәби бәйге язучылар берлеге белән берлектә ул күрсәтте. Менә Роберт абыйның иҗатын үрнәк алып дәвам итүчеләр бик күп, алар хәзер дә бар һәм булачак та. Менә бүген без кабер ташын рәсимәдә катнашабыз ачылуда, ләкин бу эш дәвам ителәчәк. Бу ел безнең Татарстан Республикасының балалар китапханәсе Роберт Миннуллин исемен алды һәм алда безнең мемориаль такта ачу тантанасы көтә һәм әлбәттә бу безнең бурычыбыз һәм без бу эшне дәвам итәчәкбез. Hürmetli cemaat, kalemdeşler, Rovtalayın tuğanları, bunday mərasimdə eşittir, şunday görünüklü kişilərini işə keçirgəndə bakıylıqqa aranğan kibik üzeyini hiss etəsin. Şundan da indi köngül yaşanıb bitməsə də Robert abay hazır bakıylıqda. Biz elbette bəxtli, fani dünyada anın bilən aralaşıb yaşayıb qaldıq. Minəli anın bilən birgə yaşayınşı qaysısında da işləb alğan idim. O yanadan qayıtqaç kimi olsun deyə istənib. Yaşayınçıda işləyənləri, bütün işlərə düşək, həm yanadan o baş müxərrir olub qayıtqaç min sonda işləydim. Həm benim hər vaxt qacəbləndirə də, seyirsindirə də idi ol. İndidir, üzügünə bilgən sır yılmayğanda mıyıq astınağına yılmayığı ağın nedir bir yeşilin sır bilgen kıyafet çıkaraydı ağırda. Ben sınanağını anladım. O sır elbette şiiriyet bulgan. Çünkü şiiriyetinde o məngilik sırlı bir düşünce hem her bir şair onun sırın çişmekçi bula, sırrına düşünmekçi bula. Hem şiir, her bir şiir yazıda şu sırga düşünül maksatından yazıladır diye olayım. Hem şairler arasında da şiiriyetinin tılsımına, onun kudretine çın köngülden 100% ışangan kişiler alay köp tügül diye olayım. Mene Hasan Tufan şundaydı, Müderris Ağalem, hem şular arasında elbette Robert abi da var. O şundan da şiiriyetinin kudretine, onun nişiktir dünyanı üzgərtəşəginə ışanıb yaşayırıq. Həminə olayım da, biz varız da, görüb durarız. Onun şiirlərin izləyən, minləyən məktəb bağları okuyurkən, onun sirrinə düşünürkə, tırışaykən, bu indi şairinin məngilikə gitüyü, həm ol məngilik, bizim Tatar məngiligi, hələ qasırlarga sözləri deyib olayım, şuşu Robert abi kimi şəxislər barında bana şanlıca da olmayı. Rəhmət. Şadıman ol mərqədində biz unutmayız seni. Bilmesek vaktinde kadrin indi hoplayız seni. Deyip yazgan Tokay bir şiirinde, Zahir Bigiyev Havaslan şiirinde Robert'a turu kelmeyi vaktinde bilmesek kadrin diyen söz. Çünkü Robert ol bik bəxtli şair buldu. O birinci icad başından ok halk көңіліне kirdi. Şiirleri bilen, jırları bilen, özünün cemaat şenliği bilen, devlette işlevi bilen, hem gümmen Tatar halkının, Tatar milletinin bir asıl uluna evrildi. Bu zor bəxt. Her vakit düşkə kiresin Robert.
Her vakit uğraşanğa miken, bir kaçanda ayrılıp durmagan şekilde, birge seyahatler, uçraşular, tuğan yağında, Ufada, Moskov'da, Прибалтикада, başka Karakalpak'ta, başka köp yerlerde birge bulungan. Her vakit senin bilen birge yaşılgan. Hazır radyo açtığımda, televizyondan, gazete jurnallar aktarganda da, gel senin bilen açraşap, senin ismin bilen. Yoratalar, unutmuylar. Ali köpten tüğülüne Süyünbike jurnalında, Kilin düşedigen jarının tarixi turunda Klara Hanım bilen Ilmira Zakirovanın öngəməsi meni titrek tutağın gözlerine yaşlar getirdi. Her bir şiirinin tarixi bizning ko'ngillerde anlaşılıp tura, bizni türlü icadi yeniliklerge çakırıp tura. Sen Ufa'nın bik yakın dostuydun. Başkürtistan'ın beyramlarında ondağızdı. Hem Ufa intelligensiyası devlet yetekçileri tarafından da yaratılıp bik motor yaşadın. Hazır Ali köpten tügülgüne biz aprel zağında enin kiyim bilen Akmulla isimdeki Pedagogika Üniversitetinde onun 55 yıllığı Tatar Dili Edebiyatı Kafedrasının 30 yıllığı beyramında katlaştık. Hem anda sen көп mərtəbələr bulğansın eken, anda sen şerefli profesör ismi de yürütkensin eken. Bu isimni nindidir sebep bilen dep aytganda, enin kim bilen miňa da şerefli profesör ismin berdiler kafedradan. Şulay etip, koydagına barsak da senin izlerge yoluğup, seni xatirge alıp, sağınıp, yaşarga kalgan, biz kalganlarga, işenlerge, senden ülkenlerge. Tukay'nın yazgan şiirinin ahırı da var. Ol onda şairge, yazuşıga ayte, şunda da senin isimin millet yaşadıkça yaşar, millet aşadıkça aşar diyorum. Şınnap da bugünkü günde milletinin ağır sınavlı günleri, balalar edebiyatının sen patriarkı, zor ustazı aksakalı buldun. Balalar edebiyatı, onu okuşlar üser miken, bulur miken, türlü şikler, ağır uylar kile. Çünkü bu gacayip icat gelecekte barıga tiyişli. Eğindi onu yaşatı, dilini, kalıkını, bunda isenlerge bizge kala. Şanam ki, senin isimin olga tabıra, gelecekte de, gelir bunlarda da motor bulup kabatlanır, yangırap durur. Muhterem cemaat, şimdi resmi sözler aytası kelmedi, aytmışı da bulmay. Harit Hayrullaoğlu Muhammed, şimdi Devlet Совет Reisi Robert Muhammed bilen көп yıllar birge işlep, tike turmalı siyasi yollarını birgelep uzip, çok da көп katlavlı devleti problemler hal etip birgelep işlegen. Harit Hayrullaoğlu isiminden onun selamlarını tapşırıp ruhsat etiniz. Hem bugün biz deputatlar bilen de bizim Türk'ünde indi hazır internet bittir degende aralaşabız. Haber buldu. Onların selamlarını da tapşırasım kile, rahmetlerimi жеткирasım kile sizge. Şair, halk şairi de biz Robert Mugalimich'ne şulay yatıldı, heykelde de şınap da şulay. Onun көрнеклі іжтимағи жүктілісі екенін көп yıllar халық депутаты, Devlet Советі депутаты, Devlet Советі reisi, орынбасары, onları Devlet Комиссиясы, Tatarstan Respublikası zakonlarının tekstlerin Tatar hem Rus tilinde tekstlerin tengenlegin belgileu комиссиясы жетекшisi болғанын belki indemida yazıp da bitirip bulmadır, lekin onu biz barыбыз bilebіз hem İste tutabız, hatırlayız. Robert Mugalimich'nin de hulkı bik tinağıydı Robert Mugalimich'nin yüzü mülayim, tülüşünde bir şakırı
Салман, моңлы, телле кеше, искиткеч юморы бар иде аның. Шундый бер сәләте, ул әйткәндә син аны аңлап та калмыйсың, битермисең кайчак. Ул шаир әйтәме, сиңа чынлап та туры бәреп әйтәме. Үпкәле юк инде анда аңлашып, шулай кулга кул тотышып бергәләп эшләдек. Мин Роберт Мөгаллимович белән менә хәзер уйлап торам да бергә янәшә барган бик узак еллар безнең тормыш юлыбыз. 8-нче катта икебез баш редактор, баш мөхәррир, ул Сабантуйда мен Молодежь Татарстаны газетасында. Аннары депутат булдык. Аннары шул ук юлдан мин дәүләт рәисе урынбасары булып, аннары шул ук комиссияда бүген Роберт Мөгаллимович эшләгән, бүлмәдә эшлим. Чынлап та эшләнгән эшләрен Роберт Мөгаллимовичның сөйли башласак, искә ала башласак, 40-ка якын китабы, шигырьләре, күпсәп җырлары, халык яраткан, халык күңеленә кергән, аннары балалар шагыйре дә бит, ничкә күңелле, менә талчыгы быгыдай, чынлап та ничкә күңелле кеше. Әллә ничә кешегә җитәрлек башкарылган хезмәт. Роберт Мөгаллимович соңгы көннәренә хәтле без бергә булмасак та инде без Инстаграмның бүген тыелган инде әйтергә дә ярамыйдыр, ләкин әйтмичә дә булмый. Карап бардык. Әйе, хәзер шулай дип әйтик. Ул инде хәерле иртә, инстадашларым дип башлап җибәрәдер, көнен аны беләдер, укыйдыр. Гел элемтәдә булды. Тугры укучылары белән, сөючеләре белән, шигъриятын сөючеләре белән Роберт Мөгаллимовичның әле тагын да чыгып килде берничә күпмедер вакыт. Ул безнең белән кебек иде һаман да. Әле менә Клара ханымга сөйләп торам. Әдәби марафончылар дан сорыйлар да инде кемнәр белән очрашырга телисез дип Роберт бәлки белеп бетермиләрдер, бәлки инде ниндидер башка мәгънәдә менә hayırlasıları kılmıdır. Роберт Мөгаллимович, sizə big zor rəhmət. Әле сөйлесу сүзләрем тагын да күп иде, әле бәлки әйтеп тә булар. Бик зур югалту булды. Ул ниндидер генә әллә нинди ел булды бит, ул 20-нче елның язы. Алла аркылы матур булмаса да инде бу сүз киттеләр, олы шәхесләрбез, халкыбызның, республиканың. Роберт Мөгаллимовичны да югалту бик авыр булды. Менә вакыт дәвалый диләр. Шулайдыр инде, дәвалыйдыр. Менә арабыздан вакытсыз киткән дусларыбыз, күп еллар тотышып эшләгән хезмәттәшләребез. Беренче чиратта инде Роберт Мөгаллимович сезгә багышлыйбыз бу сүзләрне. Бик тә яхшындыра, сагындыра. Урыннарыгыз җәннәттәдер. Хәзер чынлап та безгә менә Дәүләт Советының да монда катнашу булырга тиеш. Рафаэль, сезнең белән тагын киңәшләшергә дә, мәгълүматлар турында уйларга кирәк. Һәм менә дәүләт шәхесе буларак та Роберт Мөгаллимовичка рәхмәтләребезне әйтеп, бу яктан да искә алырга тиешбез. Роберт Мөгаллим белән таныштык без 55 ел элек. 1967 елда ул Башкорт университетына керде. Без кереп, шунда Роберт белән гел шулай сөйләшәбез. Инде без шулай дип, сиңа повезло, син керә алмадың. Ниндидер фәннән, урыс теленнән изложениедә, ниндидер бер-ике кат артып киткәндә, Казанга китеп үзенең язмышын хәл итте. Әгәр дә ул Уфада калса, бәлки барыбер яхшы язмыш бар иде. Ләкин һәм татар дөньясының үзәгенә килеп, татар халкының, татар әдәбиятының, татар рухиятының бер зур кешесенә әйләнү шуннан башланды. Шул заманнан бирле без бергә йөрдек, аралаштык, яшәдек һәм нәрсә әйтәсе килә минем шушы уңайдан. Чыннан да ул салмак, тыйнак холыклы кеше булып истә калган һәм шулай белә иделәр иде. Кызыканлылар хәтта аны шушы әйберне әйтәләр иде, шулай
шушы ягына. Ләкин инде карыйбыз милләт турында сөйләгәндә, милләт язмышы турында тыңлаганда, иҗат белән танышканда, һәм бөтен дөнья татар конгрессында җыелган шундый җыеннарда иң мөһим әйберләр булса, әлбәттә аның уртасында я Роберт Миннуллин, я аның әсәрләре була иде. Һәм менә хәзер әле татарлар җыелган мизгелдә, әлбәттә мин үзем дә шушы язмама, бүгенге язмама тагып куярмын интернетка татарларым дигән шундый уран поэмасын. Шуннан да ул килеп чыкты, зур милли эшлекле әһел, милли лидер булды. Менә салмак тыйнак дибез. Бер дә тыйнак түгел. Кыю, хәтта кайчагында артык кыю дип тә кабул итәргә мөмкин. Ләкин ул чын күңеле белән татар халкын өчен борчылган, татар аңлаган, тем более дип әйтик, Башкортстан татары булгач, ул Башкортстан татарларында, башкортларны да, башка милләтләрне аңлый да, шуңа күрә иң зур шул аның өчен, безнең өчен ул дәрәҗә, ул чын татар халкы шагыйре, чын халык шагыйре иде. Мондый исем указлар белән яки анда хөкүмәт карарлары белән генә бирелми. Ул андый бернинди лауреатта чын һәм бөтен исемлеләр барысы да ул кадәр үк халык шагыйре булмаска да мөмкин. Ләкин Роберт Миннуллин бик сирәкләрнең берседер, чын татар халкы. Шуңа күрә менә бу һәйкәл аңа чынында матур, лаеклы. Мин бик ошаттым аның шулай бюст булмавын, чөнки безнең халыкта, безнең милләттә, безнең диндә сыннарга табыну юк, ә менә шулай рәсем булуы, китабы булуы, шигыре булуы аны шулай матур итеп күрсәтә. Һәм монда әлбәттә мәңгеләштерү, бөеклек дигән сүзләр була, зур әдипләр турында сөйләгәндә. Нишләптер Роберт Миннуллин турында сөйләгәндә бөек дип тә әйтәсе килми, мәңгеләштерергә дип әйтәсе килә. Минемчә, безгә кирәк аның әсәрләрен укырга, аның видео язмаларын, интернеттагы язмаларын ешрак карарга, онытылмаска. Мин мәсәлән шушы 2 елдан артык вакыт эчендә юксындым. Менә әлбәттә чараларда үткән, ләкин чара гына түгел. Барыбер яклыгы сизелә. Аның әлбәттә бу зур фаҗига гаиләсе өчен һәм безнең өчен дә, минем өчен дә ул ниндидер бушлык калды һәм бу бушлыкка кем дә керә алмый. Шундый рух белән моны тутыра алабыз. Чынында ешрак, минемчә, аның әсәрләре радио, телевидениедә, интернетта яңгырарга тиеш, арабызда яңгырарга тиеш. Һәм башка лаеклы зур әдипләребезнең дә әсәрләре һәйкәл белән, таш белән, орден белән түгел. Менә шул әсәрләре, аның әйтеп калдырган сүзләре безнең күңелләрдә тамса, яңгыр тамчысы булып, ул шулай яшәячәк безнең арабызда. Шулай яшәсен иде һәм хәзер дә, бигрәк тә хәзерге катлаулы вакытта безгә ярдәм итсен иде. Шулай дип сорыйм синнән, Роберт. Берсенә мишә итмәйнә. Рәхмәт, мөмкин булса мин дә бер сүз әйтим әле. Һәрбер чын бөек сәнгать кешесе үзенең киләчәктәге зур язмышын аңлый һәм аны васыят итеп әйтеп тә калдыра. Менә шигырьләремне табарсыз, мин кирәк булсам дип язган Роберт Миннуллин. Шуннан да ул Роберт абый зур сәнгать кешесе буларак үзенең киләчәктәге зур язмышын, бөек язмышын аңлаган, сизгән. Без аны шулай икәнен көн саен күреп, белеп торабыз. Менә бер генә мисал, безнең күптән түгел яшь башкаручылар конкурсына бер җырчы, я җырчы Әнкәй дигән җырны тәкъдим иткән. Әнкәй без өстенә алып кайткан, сонда юган элек, без барыбыз да беләбез, Роберт Миннуллин сүздә ул язып куйган татар халык җыры ди. Әлбәттә, без аңа я җырчыга фикер әйттек инде, игътибарсызлыкта гаепләдек. Әдәптән уйлаганда, бәлки шагыйрь өчен синең әсәреңне халык җыры дип әйтәләр икән, бу иң зур, иң югары бәядер. Аннары шигырьләремне табарсыз, мин кирәк булсам дигән сүзгә тагын кайтып, аның шигырьләрен без эзлибез, табабыз. Менә мин тагын бер мисал китерә алам. Яңа татар җыры конкурсының беренчесендә Роберт Миннуллинның Йөрәк дигән сүзләренә язылган җыр беренче урын алды. Һәм хәзер дә без күрәбез, конкурсларга без шундый максат куябыз, сез сыйфатлы, затлы текстка җыр языгыз дип. Һәм алар арасында бик күп безнең яшьләребез, хәтта яшь композиторлар Роберт Миннуллин иҗатларын беренче итәләр. Роберт Миннуллин сүзләренә яңа җырлар, яңа җырлар тәкъдим итәләр. Бу инде әлбәттә Роберт Миннуллинның зурлыгы, бөеклеге һәм мәңгелеккә китү турында сөйли. Бүгенге чарага килгәндә бу чыннан да инде теге бәйрәм дип әйтү бәлки күз яшьле бәйрәм,
бу һәйкәлгә килгәндә, бу чыннан да бик затлы, матур, зыялы сәнгать әсәре булган. Роберт Мөгаллимовичка бик лаек сәнгать әсәре. Рәхмәт. Сәлам җәмәгать, миндә инде тамамлауга барганда. Беренчедән барлык туганнарыбыз исеменнән, монда безнең туганнарыбыз җыелган. Роберт абыйның сабакташлары университетта бер бүлмәдә яшәп, бергә укыган. Аннан инде хезмәттәшләре, тормыш барышындагы дуслары Башкортстаннан, Татарстаннан, шәкертләре, ул инде өлкән агайлар, Шәүкәт абый, Илдар агай Юзеев, әле минем исемдә Казаннан әле 70-нче еллар уртасында килгәч, Хакимҗан агай Халиков белән ничек якыннан аралашканнары, Ләбибә апа, Венера апа, Ихсановалар белән теге уллары кебек аңа шундый мөнәсәбәттә булып аралашулары, менә булар инде барсы да безнең монда җыелуыбыз, чыннан да Роберт абыйга булган мөнәсәбәт, аның тормышта кешеләрне яратып яшәве, шөкер итеп яши белүе, шушы нигә китерә торгандыр. Инде мондый шәхесләргә Роберт абыйга да, башкаларга да булган дәүләт тарафыннан булган, язучыларның үзләре тарафыннан булган мөнәсәбәт, ул инде безнең милләтебезнең киләчәген кайгыртуның бер чарасы. Тик республика балалар китапханәсенә исем бирү, менә Рәдиф абый да әйткән, балалар шигърияте, балалар әдәбияты яшәрме? Бу инде балалар әдәбиятын тагын да ниндидер яңалыкка өндәү, ниндидер яңа чараларын табу, яңа юлларын табу әлеге әдәбиятның. Менә бу китапхана белән берлектә Роберт абыйның исеме дә булу, балалар әдәбиятын яңа биеклекләргә күтәрүдә, яшәтүдә яңа бер этәргеч булыр дип уйлыйм мин. Менә бу дәүләтнең әлеге мөнәсәбәте, ул инде безнең киләчәгебезне кайгырту. Һәм инде башка иҗат кешеләренә дә менә шушындый мөнәсәбәтләр булу кирәк. Һәм инде ул без киләчәгебез шул чакта гына безнең киләчәгебез булачак. Әле рәхмәтемне әйтеп, мин инде үзебезнең якташларыбыз, авылдашларыбыз исеменнән дә рәхмәт җиткерәсем килә. Шәммәт авылында кичкенә генә туып үскән әлеге малайның Казанга килеп, бер туган тумачасы, якыннары булмаган җиргә килеп, шулай итеп аны җылы итеп кабул итү, аны үз араларына кертеп, шулай итеп хөрмәт белән бергә аралашып яшәү мөмкинлеге бирүдә, ул инде менә биредә катнашучылар, бездән өлкәнрәкләргә рәхмәтле безнең якташларыбыз. Һәм инде алга таба да безнең әле тагын да чаралар булыр. Авылыбызда инде безнең Роберт абыйга багышланган музей тиешле шушындый нидә оештырылган. Монда әле менә әйткәнебезчә балалар китапханәсе бар һәм башка чаралар. Шушы көннәрдә менә 1 августта абыйыбызның туган көне, һәм инде без аның юбилей елына аяк басырга җыенабыз. Һәм инде юбилей елында без инде бергәләп әйткәнемчә милләтебезне саклау, мәдәниятебезне, сәнгатебезне яңа дәрәҗәләргә күтәрүдә Роберт абыйга булган мөнәсәбәт аша аның юбилей чаралары төрле форматта булган. Бу безнең үзебез өчен эшләү, үзебезнең киләчәгебезне кайгырту булсын. Бергәләп әлеге чараларда да очрашу насыйп булсын безгә. Рәхмәт барыгызга. Дуслар исеменнән ике генә кыска сүз. Сәлам алейкум. Ул кыскалыкны ярата торганы Роберт абый, авыр туфрагы җиңел булсын, урыныгыз җәннәттә булсын. Сезнең шикелле биек шәхесләр 100 елга бер туа. Безнең әле дәвамы бар. Әлеге очрашуның шәйстәле янында тагын да фикер алышулар, истәлекләр дәвам итү мөмкинлеге була. Рәхим итеп барыгызны да кайда икәнен әйтеп китсәкме? Татарская усадьба да саат 12-дә хәзер менә көтәләр безне. Алтын